Бүгін жымға 23 сентябрь эфирда Саба дұқынлары телевидениесі. Отын информацион программасы студиясынан сізні мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш шығарылышыбызның ең мұхим темалары турында біздің ал хабар. Басу қырларда кукурузны тірлік азығыны әзірлеу білен бір рәттен тулы көшінде икенші икмәк оңышы бәрәңгі жиыла. Загыз қызметкерлері үзләрінің хонәри бәйгілерінің зоны этабына Сабаға жиылды. Арабызда мал жанлы кішілер болу ауыл қожалығы тармағының ышанышы. Әхәзір барсы хақында да толырақ. Бу атына башында районыбыз қожалықлары бәрәңгі алуға кірішті. Бәрәңгіні суғарып үстірген сатыш һәм мишән қожалықларында оңыш шығышы яқшы. Яумнар булмағанда гримме бәрәңгі алу комбайнлары гүрілдісі күн давамында тынып тұрмай. Жауаплығы шекленген Саба жәмғиетінің сатыш филиалында ел сайын бәрәңгіні суғарып үстіруіні мақсат етіп қоялар. Жинки табиғат шартлары, әссе яумсы жейлер суғару системалары білен ішлегендегіне мул оңыш алып болуын испатлады. Әліге қожалық механизатор Александр Востриков жәйін бүртіклілеріні ұрып жию комбайнында ішлесе, бұатнада гриммі комбайны білен бәрәңгі алуға кірішкен. Күннер яумсыз тұрғанда 20 бункер бәрәңгі жиярға үлгіріп. Ертеңгі 7 шартлардан кешкі 6-ларға қадар ішлей. Едемшілері бәрәңгіні болшық тош контарлардан оралап баралар. Бүгін 7-ші ортада басуға шықтық енді. Бәрәңгісі бар, Аллаға шүкір, әйбет шыға. Басуға әйі душанбе күні абиттан су шығып қарадық. Әзірек жиллегеш, яңғырлар тоқтағаш. Бұлай бәрәңгі нашар деп айтып болмай. Субханалла әйбет шыға. 5-6 гектар тиресі алып бұлайынды бір күнге. Ішлегенде уатылмыша еріп тұрғанда. Мамалай ауылы янындағы 80 гектарлы басуның 40 гектарына бәрәңгі отыртылған. Шешу әйләнішін сақлап, түрлі сорт бәрәңгі отыртқанlar. Бәрәңгіні ындыр табақларында шындауық сортларға да ойралар. Бұл ішті құжалыққа Саба аграр күлиеті студенттары да ернемге келе. Бұл біздің Мамалай басуындағы суғарылу ұшасына орнатылған 40 гектарлы бәрәңгі басуы. Бұл басуда Невский, Бонус, Ретледи һәм Винетті сортлары игілі. Орташа 1 гектардан шул 240 сетнер оңыш шығадып тұрабыз. Бәрәңгі бел бәгейбет, мұна жерлердеген әйбет келді, комбайннан амбарларға даған шиса бәрәңгі қайта болшығы юқ тиярлік. Бигәне амбарына ташыла бәрәңгі инді, анда сортирователіп, ірісін, оғын, сименесін ойырылып, сименесі сатыш подвалына, сақланырға салынайын келесілға симене үшін, анда 2 сменада іш ештірілған. Әрі бәрәңгісі сатылайынды, сатыла қозанға ярмырқаға парабыз. Бұлайдаған оптавикларда келіп әпкетейінді. Құжалықта іш бәрәңгі алу білеңіне шекленмей, бұшап қолған басуларыны ішкеттірге, соламларыны урнаштырға, кукурузларыны ұрып жиярға керек. Бүгін күнде 650 гектар кукуруз бар еш, оның 350-ге яқыны алынды, таң яртысы бар әлі. Кукуруз оңышы да бәгейбет, 400-ден артық сетін шыққан басыларда бар, 500-ге яқын шыққан басыларда бар сетін гектарынан. Жауаплығы шекленген Саба жәмғиетінің Мишен филиалында бәрәңгіні 100 гектарда өстіргенлер. Яңа Мишен ауылы қырайындағы 17 гектарлы басуның шақты үлішін жей давамында суғарғанлар. 1 гектардан 250 центнердан артық бәрәңгі шыға. Механизаторлар Тахир Әғлиев һәм Илнар Сибағатов гриммі комбайнларында күндәлік 4 гектар жер алып баралар. Олдан өккізден әзірләп қоябыз енді бәрәңгі ұтыртылашақ майданларыны тирен әйтіп, участокларыны шуңа көрі шулық майданларға отыртылды енді ол. Но елдағадан ел өзге боларақ, ұзған ел біз майының 19-ында отыртты бітірсек, бұйыл июн айында отырттырға туры келді. Біздің бригадада бәрәңгі культурасы 100 гектар майданда барлығы 3 түрлі сорт игілі. Міне біз басып тұрған бұл 17 гектарлы Ретледи сортлы бәрәңгі игілеттірған басу. Оңыш шығышына келгенде бұл ұшасық оңыш шығышы 250 сетнер шамасы тәшкилетті. Міне қазіргі вақтауыңа майданға қарағанда шулай бара. Бәрәңгіні именно суғарулы майданларға орнаштырдық. Біздің шушы 100 гектарының 65 гектар үліші суғарулы жерлерге туры келе. Оңыш шығышына келгенде суғарулы жер өзін көрсәті, ақлы. Оның енді оңыш шығышы тегіндей бағарны жерде 120-150 сетнер болса, амдайында 200 220 менә бұл участокта фақат 250 сентнер.
Bizden yangadan 83 hektar meydan ikinci Simet bilen Mişen arasında ornaşkan basuda igile, onda indi bizden Karaleva, anda Hamrokka degen sortlar igileri. Беренге Тимиршық ауылы янындағы подвалларға олып қайтып бушатыла һәм оралау эшләре башлана. Иресе, уағы, сименесі айрыла. Тош, болшық кезеклері де линиядан түшіп қалып бара. Ауыл кішісі белән бергә Саба аграр килиеты студентлары да җиң сызганып эшлиләр. Мы здесь начали с понедельника. Работаем с 8 до 5. 2 раза кормят. На обед первое, второе и еще потом кормят. То есть оплата имеется и работа не такая уже тяжелая. То есть спокойно работаем и никакого физического труда прям сильного такого не вижу. То есть просто обучение и то, что мы должны привыкать к работе. Вот по этой цели мы сюда и пришли. То есть Закиржан Минимулович нас отправил сюда. Бүгінгі күнде Мишан қожалығында 2 комбайн 15 гектар мейданда бәрәңгі алған. 17 гектарлы басуда эш біту алдында. Үстірген бәрәңгіні урнаштыруға да зор иқтибар берілі. Сименеге деп 100 тоннадан артық бәрәңгі салынған. Күзгі ерминкелер вақтында да бәрәңгіге сұрау зор. Біз гектарынан 35 сетер оңыш жейіп алырға оңыш жейіп алдық. Қазіргі күнде енді міне біздің екінші урожай деп етек бәрәңгі. Біздің районда ең көп объемдар шушы Теміршық һәм Мишен жерлерінде. Теміршықта бүгінгі күнде біздің 20 гектар майданда бәрәңгі отыртылған. Мишен яғында 105 гектар майданда бәрәңгі бар. Общий 123 гектар бәрәңгі. Бүгінгі күнге енді 15 гектарын біз оларға үлгірдік. Нәрсеге әзірек соңырақ башланды, чүнки енді ай ярым деп айтық яңғырлар яумады. Болған майдандардағы балшық шесі қатты, ол бик қатты, шуңа көрә әзірек яңғыр яумышы, ол балшық жемеді. Мұны сізді көре аласыз, шында сортировкада да бек көп балшық кірі. Енді бірінші күнлерде ол 40% қайтқан бәрәңгінің 40% тәшкіл етейі. Енді яңғырлардан соң әзме көп туфрақ жұмышады. Күнделік енді шушы сортировочный пунктта деп айтайық. Біз 70 тонна бәрәңгіні сортировать етеміз. Мына көргеніңізше ірі бәрәңгі, семена бәрәңгісі. Биылғы жылда енді уақ бәрәңгінде жер қабылдық. Потому что аңада спрос бар. Семена бәрәңгісін енді сразу яқында тұрышы подвалға кіртіп барабыз. Подвалдың вместимость 400 тонна бәрәңгіні анда сыдыра алабыз. Һәм тағын 300 тонна бәрәңгіні біз Мишан подвалына сала алабыз. Енді ірі бәрәңгінің көбісін біз шушында фасаға айтып, сырада реализацияға жіберебіз. Үстерүнең серен белсәң һәм аның мәшәкатенә сабыр итсәң генә йодрык кадәрле бәрәңге уңышы җыеп аласың. Явымсыз коры көннәрдә бәрәңгене күбрәк мәйданнарда югалтуларсыз һәм сыйфатлы килеш алу төп бурычларның берсе булып тора. Аларның туган җире ат ияре дигәннәр татарлар турында. Милли гореф-гадәтләребезне яңартырга йөз тоткан чорда әлеге малкайларга игътибар тагын да артты. Алдагы сюжетыбыз Сатыш авылында атлар асраучы Әхмәдуллиннар гаиләсе хакында. Ир егетнең йөрәгендә иярләнгән ат ятыр ди борынгылар. Сатыш авылында гомер кичерүче Вахит абый белән Зөһрә апа хакында нәкъ менә ат җене кагылган дип әйтү хактыр. Ямле сабан туйларында дисеңме, карлы буранлы кыш көнендәме ат аларның тугры юлдашы. Тарихка күз салса, кешенең ат белән дуслыгы безнең эрага кадәр 5000 ел элек башланган. Урман кырларга гашык, кеше яшеннән үк мал туар арасында мәш килгән Вахит абый бакбайлар өчен үлеп китә. Ат гомергә кешенең юлдашы. Алар янында йөргәндә барбыр шуларың да онытыла ди ул. Ат белән без йортта тирешләр түгәбез. Тирешләр түкә бакчалар сукалаганнан соң, бәрәңгеләр утыртканнан соң бакчаларны тырмалыйбыз бер-ике кат. Җәйкене. Аннан соң пешәннәр вакытында минем Зөһрә Йылдыз белән
pişenlerge, elle koylarga varıp şoğup kaytabız. İkimiz şoğup bitemiz degen. Şu hatle bütün saf hava, bütün yerini kuzetip, şu hatle rahat, uzun jige birgende bik faydalı at. Ona jikkan kişi uzu bileyinde bek faydalı. Uzuna tiyişle pişenin olup kaytıp bula. Güngül saf havada yürüsün de at bilen. No только техника безопасности kerak hazırgi zamanda. Mana şol. Otlar yaqından yaxşı күрә. Хәтта кешенең ишарәсен тыя ала. Ыныкларымның да otlarga тартылып үсүе сөендерә ди гаилә башлыгы. Малай yerli at bilen. Saban toylarda şobab prizler oldu indi şol ikinci orunlar aldı. Almaz isimli valayım. Inıklarım benim 3 ınıgım var malaylarıyla. Dürteviyindeler, bir kız bir tane. Malaylarım, ınıklarım ime ot yanına şuşunda dikteler. Oğlum, bir ipi yapışığı başlattığılar, digeş ipi yapışığı başlattılar bana. Әхмәдуллиннар иртән кояш белән бергә кузгала. Кышка азык запасында мул туплаганнар. Отлар бигрәк тә люцерна, козлятник үләннәрен яратып ашыйлар ди Зөһрә апа. Алар барышны да Вахит абый белән бергәләп, күңелле итеп башкаралар. Улыбыз olmaz, көтү көттү дә инде ул елларда көтү көткәнгә мол бихәләһи. Шуны кулын алды. Шуннан башланып китте инде 2005 елда. Моллыга хәзер җитәгә тиешти без инде Алла белсә. Шөп топ кайтабыз инде от белә дә йөрибез. Басуга чыгып китәбез. Отларның йылкылтап торган ялларын җилкетеп уйнаклауларын карап тору җанга рәхәтлек, хузурлык бирә. Аларның күпме эш башкара алуында искә алсак, дәрәҗәләре тагын да арта. Бу малларның баш саны күбәя баруы сөенечле. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә генә дә 300гә якын от бар икән. Безнең Вахит абый Зөһрә апалар инде сатыш җирлегендә иң үрдән гаиләләрнең берсе. Алар инде 5 бала үстереп, барсында күзле башлый иттереп, матур иттереп тормыш гомер итәләр. Инде алар менә үзебезнең җирлек буенча инде отлар асырыйлар. 5 отлары бар. Һәм инде алар менә безнең һәрвакыт үзебезнең үткәрелгән барлык чараларда, сабан туйларда дисеме, бирнә җыйларда дисеме, шулай ук инде безнең барлык чараларда да мәгътәреп катнашалар. Инде менә бик зур рәхмәт аларга. Безнең инде ул татар халкы инде гомер-гомергә отлар асраган. Инде ул үзебезнең матурлык, үзебезнең миллилекне күрсәтә. Инде менә үзебезнең җирлегебездә дә Аллага шөкер отларыбыз бик күп, асраучылар бик күп. Инде җирлегебез һаман да үзебезнең татар халкының миллилеген онытмыйча отлар асрыйлар. Оты шәп хуҗаның отлавы да шәп. Бу тырыш гаиләгә исәнлек, саулык теләп, саубуллаштык. Шатлыкта да, кайгыда да безнең белән бергә булган, безгә үзләренең ярдәм кулларын сузган хезмәт вәкилләре бар. Алар ЗАГС идарәсе хезмәткәрләре. Үз эшләренең осталарын барлау өчен бу атнада күрше-тирә 8 районның шушы тармак җаваплы белгечләре Сабага бәйгегә җыелды. Бирдә иң яхшы язылыштыручыны, балага исем бирү һәм юбиляр гаиләләрне тәбрикләү тантаналарын иң яхшы алып баручыны ачыкладылар. Мәдәният йортыннан киләсе хәбәребез. Гомер дәвамында безнең бәйрәм тантаналарын ямьләүче ЗАГС хезмәткәрләре Сабага җыелды. Алар күрше-тирә 8 районнан. Республикада икенче мәртәбә дәүләт тантанасын иң яхшы алып баручы Татарстан Республикасында гражданлык хәле актларын теркәү конкурсы оештырыла. Ул 6 зонада үтә. Аның бер зона этабы өчен безнең район сайлап алына. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов үз чыгышында шат булуын белдерде. Бүген бездә ЗАГС хезмәткәрләре күрше-тирә районнарның без шулай бик шатсызлык каршы алабыз. Бу конкурс кысаларында да инде Ришат Радифов әйтеп китте, эшегез бик җаваплы, четерекле. Инде без үзебез сездән бүтән төрле мәсьәләләр буенча да сездә дә шулай бер сораулар биреп куябыз. Бүтән мәшәкатьләр белән дә сезгә йөклибез, сезнең районнарда шулай да инде ул. Әмма дә ләкин сезгә күпмедер демография мәсьәләләрдә, гаилә мәсьәләләрдә күпмедер шулай кагылып китә. Бу конкурсында без дә үзебезнең массив күләм мәгълүмат чаралары аша яктыртып,
шушы гаилә кыйммәтләрен, демография мәсьәләләрен профилактик бер эш булыр өчен дип, булсын өчен дип шуны күрсәтәбез. Бәйгечеләрне сәламләп, аларның турыдан-туры җитәкчеләре Гөлшат Нигъматуллина да сүз алды. Ул Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе начальнигы буларак хезмәткәрләре каршында хәзерге заман шартларында бик күп бурычлар куелуын ассызыклап үтте. Бүгінгі көндә ЗАГС хезмәткәрләре алдында бик зур таләпләр тора. Бер яктан алар профессионаллар булырга тиеш, юрист хезмәтен башкарырга, икенче яктан алар психолог та булырга тиеш. Шул ук арада артист та аларның сәләтләре күренергә тиеш. Һәм инде психология ягыннан да бик шундый ягымлы, мөлаим кешеләр булырга тиеш. Һәм шуларны бергәләштереп, шуларны бердәм күз алдына китереп, без бу бәйгене оештырырга булдык. Бәйге 3 төрле номинацияны үз эченә алды. Никахлашу тантанасын иң яхшы алып баручы, балага исем бирү тантанасын иң яхшы алып баручы, гаилә тормышы юбилейларын хөрмәтләү тантанасын иң яхшы алып баручы. 8 катнашучы сәхнәдән торып шушы исемнәрне яулау өчен чыгышларын жюри хозурына тәкъдим итте. Россия Федерациясының никах һәм гаилә турындагы кодексы нигезендә бүген 2022 елның 22 сентябрь көнендә сезнең никахыгыз законлы рәвештә теркәлде. Миләүшә Вакказова Соба районын яклап чыгыш ясады. Ул 5 елдан артык Соба ЗАГС идарәсендә баш белгеч вазифасын башкара. Яшь парларны язылыштыру аның вәкаләтләрендә. Үз эшеңне ярату кешеләрнең бәйрәмен онытылмас итүдә зур роль уйный ди Люция Нигъматҗанова. Ул Балтач районында бу елга, бу көнгә 133 парны язылыштырган инде. Бу атнада гына да 9 яңа гаилә аның кулыннан гаилә теркәү таныклыгы алачак. Бүгенге бәйгедә ул беренче урынны яулады. ЗАГС бүлегендә эшләвемә бик шатмын инде, бик рәхәтләнеп, бик күңелемне биреп эшлим, яратам үз эшемне инде. Анда инде шундый булырга кирәк. Һәрбер кешенең халәтенә кереп, үзең аркылы үткәреп, ул бала туымы, язылыштырумы, безгә инде бар шатлыклы вакыйгалар белән генә килмиләр, үлем дә яздыра киләр. Аларга монда халәтенә керергә кирәк. Ул вакытта аларны ничектер күтәреп алып, хәлләрен белешергә кирәк инде. Туй мәҗлесе кеше гомерендә иң истәлекле бәйрәм. Яшьләр хәзер язылышу тантаналарын кабатланмас итү өчен нинди генә шоулар ясамыйлар. Араларында авыл ЗАГСларында сайлаучылары булу бик сөенечле ди Гөлнара Камалиева. Биектау районы Дөбияз авыл җирлегендә әлеге чараларны үзенчәлекле итеп, йолаларны яңартып оештыра ул. Бу районда 3 авыл җирлегендә ЗАГС эшенең вәкаләтләре сакланып калган. Авыл җирлегендә хәзер бик язылышырга теләмиләр инде яшьләр. Казанга барып, ниндидер фотосессиялар белән инде шундый форматта башкарыла бит инде бу эшләр. Алайда узган атнада миңа бер парны язылыштырырга туры килде әле. Дөрес, безнең авыл җирлегенекеләр түгел инде, чөнки үзебезнең авыл җирлегенә түгел, без башка җирлекләргә дә хезмәт күрсәтә алабыз. Шул сәбәпле менә күрше авыл җирлегеннән инде язылыштыру тантанасы уздырырга туры килде. Бик матур күренеш инде, әлбәттә авылда узса мондый чаралар, чөнки авылда бит инде без ниндидер уеннар белән, ниндидер гореф-гадәтләргә, йолаларга таянып башкарабыз. Ә инде шәһәр җирендә үзегез беләсез, ЗАГСта анда чиратта торып бит инде тиз генә 5-10 минутка кереп кенә чыгу. Менә шушылайрак инде. Бүгенге бәйгенең төп җиңүчеләре сәхнә түреннән диплом белән бергә республика турына юллама да алды. Ул ел ахырында ЗАГС хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан Казанда үтәчәк. Бүлмә интерьерында абойлар төп рольны уйный. Алдагы сюжетыбыз яшәешебезне бизәүче абойлар хакында булыр. Без аны Байлар собасындагы Палитра хаус кибетеннән әзерләдек. Яңа йорт салып чыккач яки фатир алгач, без һәр бүлмәне үзебезгә җайлы, уңайлы итеп ясарга тырышабыз. Әтрагыбыз күңелгә якын булсын, үзенә тартып торсын өчен абойларның зәвыклы булуы шарт. Байлар собасының Тукай урамы 77-нче йорт адресы буенча урнашкан Палитра хаус кибетендә нәкъ менә яхшы, сыйфатлы, күз явын алырлык Артекс, Палитра, Индустрия, Аспект фабрикаларыннан кайтартылган абойлар сатыла. Безнең кибетебез 2015 елдан бирле халыкка хезмәт күрсәтә. Люстрлар белән башлап җибәргән идек без. Халык соравы белән халык күрше районнарга, Казанга барып
бензин ягып, интегеп йөрмәсен дип, мәшәкатьләнеп йөрмәсен дип, без үзебезнең яраткан Саба районыбызда шушындый яхшы халыкка шундый кибет ачырга булдык. Монда шулай ук безнең кибеттә жалюзиларга заказ бирергә була, натяжной потолокларга. Безнең кибетебездә выбор бик күп. Безнең кибетебезгә рәхим итегез. Флизелин нигезендә җитештерелгән юыла торган винил абойларның төрле бәядән булуы күзгә ташлана. 900 сумнан булганнары да, 3500-лекләре дә бар. Киштәләрдә шулай ук Латвиядә эшләнгән абойлар да күренә. Бойлар сабасында яшәүче Әмин абый әлеге кибет хакында Дулкын радиосы аша ишеткән. Бойлар сабасының Тукай урамы 70-нче йортта урнашкан. Палитра хаус кибетін барлығын ишеттем дәген. Бу кибеттә абойлар саталар икән. Менә кердем. Өйнең бер бүлмәсендә абойларны алыштыра кирәк иде. Абойлары бик матур, күркәм, төрле бәядә. Пенсионерларга скидкалар да бар. Бик матур итеп, өйдәге, бүлмәдәге абойларны алыштырырга дип уйлап торабыз инде. Үземә ошаганы сайлап алдык кибетчеләр белән. Маласы мөлаем каршыладылар, ачык йөзлеләр. Ачык йөзле бар нәрсәне дә җайлап кына аңлатучы Алия Илшатның тормыш иптәше. Халкыбызның киңәшле эш таркалмас дигән сүзләрен истә тотып, һәр гамәлләрен уртага салып, аңлашып эшлиләр алар. Бар сатып алучының да сайлап алу мөмкинлеге булсын дип тырышабыз, ди сатучы Алия Галявиева. Безнең Палитра хаус кибетендә пенсионерларга аерым ташламалар бара, яңа өйгә күчүчеләргә аерым ташламалар, абойларга, натяжный потолокларга, люстраларга. Яңа өйгә күчкәндә инде ул аерым бөтенесен дә алгач, кешегә җайлырак, уңайлырак чыга бер җирдән алгач, и ташламасы да күбрәк була. Бәйрәмнәргә менә йомшак сөлгеләр, коробкаларга тутырып бирәбез мондый сөлгеләр. Палитра хаус кибете бойлар собасының үзәгендә урнашкан. Өстәвенә машина кую өчен парковка да бик уңайлы. Биредә шулай ук ташламалы картага ия булырга һәм бүләккә сертификатлар да сатып алырга мөмкин. Ә хәзер Саба өчен дан булган күңелле яңалыгыбыз. Югары Шытсу мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлнар һәм Илшат Шарифуллиннар гаиләсе Нечкәбил бәйгесенең Күкмарада оештырылган зона турын узып, 17 сентябрь көнне Казанда Ленин исемендәге мәдәни ял итү үзәгендә ярым финал Татарстан гаиләләре фестивалендә катнашып, уңышлы гына чыгыш ясап кайттылар. 21 районнан килгән 28 гаилә арасында иҗади гаилә остаханәсе номинациясендә лауреат исеменә Искиткеч гаилә тормышы иншалар конкурсында беренче урынга лаек булдылар. Финалга катнашучы гаиләләр ноябрь башында билгеле булачак. Үзебезнекеләр Шарифуллиннар гаиләсенә уңышлар теләп калабыз. Бүтін Россия йөгерү көне уңайыннан үткән милләтләр кроссы 2022-гә Сабалар да актив килеп кушылды. Бу көндә һәр авыл җирлегендә шул исәптән Бойлар сабасында да йөгерү ярышлары булып үтте. Без бүгенге кросска йөгерүгә килдек. Без йөгерүгә яратабыз. Ярышта бакчага йөрүче балалардан башлап өлкән яшьтәге кешеләргә кадәр катнаша. Көчле буласың килсә йөгер, матур буласың килсә йөгер, акыллы буласың килсә йөгер. Борынгы греклар шулай дип санаганнар. Бу сүзләрне алар безнең эрага кадәр 5нче гасырда ук кыяга чыгып куйганнар. Шул вакыттан бирле күпме гасырлар узса да, йөгерү кебек спорт төренең популярлыгы кимемей. Мин шушы кросска үземнең 1нче В классында укучы улымны Гайнуллин Алимны алып килдем. Класста да укытучысы апасы сорагачтан үз теләге белән апа мин йөгерәм дигән. Бездәген менән бу йөгерәм дигән сүзенә каршы килмәдек. Бик сөендек. Хәзерге балалар бит инде алар бик җәяү йөрергә яратмыйлар. Йөгерсен дип, сәламәт булсын, йөгерү файдалы дип шушы кросска бик сөенеп алып килдек. Йөгерү спортның бер төре генә түгел, спортның үзе дисәк тә була. Айрыша ул хәрби өлкәдә мөһим роль уйный. Һәр иртәне йөгерүдән башлау режимның иң мөһим шарты ди хәрби комиссар урынбасары Айрат Садыков. Йөгерү кеше өчен кирәкле әйбер дип саныйм инде мин. Иң беренче ул бөтен физик яклы тутыра, кешегә кирәк, хәрәкәт бит инде ул. Һәрбер кеше определенное количество должен пробежать или пройти расстояниелар. Армияны караганда йөгерү иртә белән утренний зарядкада башлана ул.
Анары суббота, воскресенье обязательно физподготовка нормативлары бирүү бар битинде. Анда да йөгөртәләр. Бар инде обязательно марш-бросоклар. Ул чиракта йөгерү белән шөгыльләнә военнослужащийлар. Йөгерү бик кирәкле дип саныйм. 2014 елдан бирле Саба районы ГТО нормаларын тапшырып, республика буенча беренче урында тора. Район ара салым инспекциясы начальнигы Айрат Шафиков чарада ГТОның алтын билгесе белән бүләкләнде. Спорт өлкәсендәге күп санлы җиңүләре өчен Әмин Миңнегуловка рәхмәт хаты тапшырылды. Шушы чара белән иң беренчедән сезне район башлыгы Рәис Ногалевич һәм шәхсән үзем исеменнән тәбрик итәм. Барыгызга да исән-сау финишка килеп җитәргә. Шушы ярышу нәтиҗәсендә барыгызга да исәнлек, саулык, бәхет, бер нәрсәдә уңышлар. Бәйрәм белән сезне тагы бер тәбрикләйм. Рәхмәт. 20 атна әзерлән, бер тапкыр йөгер дигән сүзләр марафон хакында. Көн дәвамында уйнаклап чабучы балаларга йөгерүе аеруча җиңел. Яңгыда шуырга яратам, хоккей уйнарга яратам. Без монда кросс чабырга килдек. Мин әни белән килдем. Мин чабырга яратам. Мин йөгерергә яратам. Тагын мин футбол белән занимаюсь. Без физкультурада йөгерәбез, разминкалар ясыйбыз. Мин монда әтием белән килдем. Йөгергән вакытта уйлар тәртипкә килә, борчыган сорауларыңа җавап табасың. Мәдәният хезмәткәрләре яңа сулыш барлыкка килә. Илһам арта ди. Безнең район мәдәният хезмәткәрләре безнең инде җырлап, биеп кенә йөрмибез бит инде. Шулай ук менә спортны да бик яратабыз. Төрле спорт чараларында катнашабыз. Менә бүген дә инде без үзебезнең йөгергә катнашырга теләк белдерүчеләрне алып килдек. Безнең шулай ук библиотека хезмәткәрләре, музыкальный музей һәм район мәдәният йортыннан йөгерүчеләребез килде. Алар бик күп катнашалар, ел саен без катнашабыз инде. Без инде теге урын алабыз дип йөрмибез. Самыган спорт. Без инде әйткәнчә спортны без яратабыз, шуңа күрә төрле спорт чараларында катнашабыз. Галимнәр исәпләвенчә йөгергән вакытта 26 сөяк, 33 буын, 112 сеңәр, нервлар һәм кан тамырларының тулы бер челтәре җәлеп ителә. Атнага 32 километр йөгерсәң, 100 яшькә кадәр яшәү мөмкинлеге барлыкка килә. Кросста катнашкан балалар бакчасына йөрүче нәниләрнең барысы да бүләкләнде. Мәктәп укучылары арасында җиңүчеләр яшь категориясе буенча ачыкланды. Ир-ат һәм хатын-кызлар җитәкчеләр арасында да призлы урын алучылар бүләкләнде. Бу атна менә шундый хәбәрләр белән үтеп бара, вакыйгаларның нинди борылыш алуын киләсе чыгарылышыбызда яктыртырбыз. Бездән аерылмагыз. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз.